Сәлем, дуслар, бу Алсу, и сегодня новый выпуск подкаста для продолжающих проекта «Әйдә онлайн». Киттек! А вы любите порядок? Кто-то любит, а кому-то комфортно жить в хаосе. А как любите вы? Для того, чтобы ответить на этот вопрос на татарском, давайте познакомимся с фразами и словами. Мы задали нашим гостям два вопроса. Тертип йоратасызма? Вы любите порядок? Ижейштруга куп вакыт китеме? Сколько времени уходит на уборку дома? Вот что сказал Ильхам. Ему 32 года, он работает переводчиком. Ильхам, 32 яш, тержимаше. Мин минималист кеше, үйімде артык айбер тутмим. Лекин һәр нәрсәдә тертип булуын яратам. Һәр әйберінің үз урыны бар. Қойдан алдың, шунда қойдың. Бу минем өчен алтын қағида. Үй жиыштыру күп вақытымны алмай. Күн сайын яқынша ярты сәғәттә үйімні тәртипкә китерәм. Закиру 45 лет, он инженер-физик. Закир, 45 яш, инженер-физик. Эш өстәлемә қарасаң, тәртип ярата торган кешегә оқшамаганмын. Мин моны ияди тәртипсезлек дип атыйм. Кемдер өстәлемне җыештырырга, кәгазьләремне урнаштырырга теләсә, мин үземә кирәкле әйберләрне таба алмыйм. Минем үз тәртибем бар. Үйемне хатыным һәм кызларым җыештыра. Күпме вакытлары китәдер, сорап карармын. Резида многодетная мать, ей 36, она домохозяйка. Резида, 36 яш, күп балалы ана, хуҗабикә. Бөтен кеше дә чисталық ярата дип уйлыйм. Атнага 2 тапкыр идән юам, тузан сөртәм. Тузан суырткыч робот минем яңа дустым. Бик уңайлы җиһаз. И буенча башка көндәлек эшләр дә күп. Савыт-саба юу, ашарга пешерү, балаларны карау, җитешә алганча эшлим, җитешмәсәм борчылмыйм. Идә тәртип булу әлбәттә мөһим нәрсә, ләкин минем өчен беренче урында түгел. Ринат бизнесмен свой возраст не сказал. Ринат яшен белдерми эш куар. Безнең үйгә кунаклар, хезмәттәшләр еш килә. Үй хуҗаның йөзе әлбәттә, тәртип кирәк. Атнага бер клининг хезмәтен чакырабыз. Бөтен җирне яхшылап юып китәләр. Калган көннәрдә чисталык өчен хатыным җаваплы. Воспитательница в детском саду Лейле 28 лет. Лейля 28 яш, тәрбияче. Үй җыештырырга яратмыйм, шуңа күрә сирәк җыештырам. Ике бүлмәле фатирны тәртипкә китерергә вакыт күп китә. Ләкин шул ук вакытта тәртипсезлек тә мине арыта, кәйфемне төшерә. Берәр кайчан мин үз-үземне җиңеп, бу мәсьәләне хәл итәрмен дип ышанам. Өйдә тәртип тотарга өйрәтүче махсус белгечләр бар икән. Алар белән киңәшләшергә уйлыйм. Давайте повторим слова, которые мы услышали почти от каждого нашего гостя. Җыештырырга – убираться. Жиштырырга. Идән юарга. Мин идән юам. Мою палы. Иртәгә кер юам. Завтра буду стирать. Иртәгә кер юам. Хәзер тузан сүртәм. Сейчас протираю пыль. Хәзер тузан сүртәм. Әйберләрне урнаштырдым. Разложила вещи. Әйберләрне урнаштырдым. Уинчыкларны туздырып ташладым. Раскидала игрушки. Уинчыкларны туздырып ташладым. Тәртип ясадым. Навела порядок. Тәртип ясадым. Тәртип тә тута. Он держит в порядке. Бүлмәне тәртип тә тута. Тәртипсезлек. Беспорядок. Тәртипсезлек. Ортык әйбер. Лишняя вещь. Ортак эйбер. Соут саба. Посуда. Соут саба. Сирек. Редко. Ешь. Часто. Вот лично я люблю порядок. Тертипсизлик. Беспорядок. Миним кейфем не тюшире. Портит мне настроение. Но я не очень люблю убираться. Жиштарарга бик йоратмим. Татарский для продолжающих проекта «Әйдә онлайн».
Чтобы успеть навести порядок везде и облегчить себе работу, специалисты советуют составить список дел, такой чек-лист. Например, составим план на неделю. Дюшембе. Что мы убираем по понедельникам? Китап киштесенджи штрабас, кирюабас. Сишембе. Что мы делаем по вторникам? Гюллерге сусибебес, кибитке барабас. Шершембе. Что мы делаем по средам? Тузансуртка шеблен, иденнеши стартабас, иштеленен тузансуртебес. Пенджешембе. Что мы делаем по четвергам? Юану бульмесенджи штрабас, тузансуртебес. Жумга. Что мы делаем по пятницам? Суоткашнажи штрабас, идень юабас. Вообще, по татарским традициям в пятницу не убираются. Но это уже личное дело каждого. Шимбе. Отналак минюты зибес. Шимбе. Что мы делаем по субботам? Отналак минюты зибес. Бола бульмесенджи штрабас. Екшембе. Что мы делаем в воскресенье? Это ёлкене. Отдыхаем. Когда мы рассказываем о планах на предстоящую неделю, мы используем будущее время. Сделаем перерыв на грамматику и вспомним формы будущего времени. В татарском языке их две – определенное – булащак, китещек, и неопределенное – булар, китер. Послушайте примеры. Шушы китапларны бер урынга гына куйып тор, дюшембе күнне китап киштесин тертипке китерешекбез. Екшембе буш вакытым куп, көне буе ял итешекмен. Когда мы знаем, что точно в воскресенье у нас будет время отдохнуть, мы говорим категорично «ял итешекмен» – «отдохну». Бүгін шимбе, хазір отналық меню тезім, ирем соңынан кибетке барыр. Мы попросим супруга сходить в магазин, но мы не говорим категорично, что он пойдет, а вдруг он откажется. Болаларның бүлмәсін жиыштырдым, рәхәтләнеп уйнарлар. Я прибралась в комнате у детей, они, надеюсь, хорошо там поиграют. Опять-таки, я не могу утверждать категорично, что они там будут играть точно, а вдруг они решат смотреть телевизор. Для многих уборка дома – утомительное и нелюбимое дело, которое отнимает много сил и времени. Но если организовать процесс грамотно и подобрать правильную мотивацию, уборка пройдет быстро и легко. Давайте послушаем диалог. Рәхим ит, Ләйсән апа, алдан хәбәр итмәдең. Алдан борщисым килмәде, сюрприз булуын теләдем, чәй ишәргә шәк-шәк тә алдым. Рәхмәт, менә шушы ике бүлмәле фатирда егетләр белән яшибез инде. Егетләр генә яшәгәне сизелә шул, бу идәнне соңгы тапкыр кайчан юган идегез? Кайчан булды икән? Тузан да җыелган, чәй ишәргә чиста савыт та юк, нишлибез инде? Хәзер табарбыз. Эш өстәлең шушыма? Әйе, өстәл шушы. Хәзер үк тузаннарны сөртергә, идәннәрне юарга кирәк. Сөртербез, юарбыз. Әйдә, эш өстәлеңне чистарт, артык әйберләреңне урнына куй. Чистартырбыз, куярбыз. Кунак хуҗаны өйрәтә. Ярый килдең әле, Ләйсән апа. Кунак җыештыру өчен иң шәп мотивация. Тик алдан хәбәр итеп килсәң, мондый тәртипсезлекне күрмәс идең. Килештек. Башка вакытта алдан шалтыратырмын. Сез дә фатирыгызны тәртиптә тотачаксыз. Мы заканчиваем сегодняшний подкаст. Надеемся, что он был легким и интересным, и вы научились чему-то новому. Пожалуйста, пишите нам, задавайте вопросы, присылайте ваши фотографии, ждем от вас фидбэк. Эйдэ онлайн, изучаем татарский. С нами легко и весело.